Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, Алгатова төп темалар турында. Бүгіннән білім беру учрежденияларында жылытты, май айында яңадан жылы берділер. Шаллыда юл хәрәкәте иминлеге, атналыгы бара. Ни өчен машина йөртүчеләргә тизлек режимын сакларга кирәк, Гүзәл Шыкапова ачыклады. Шәһәр кибетләреннән 7000 дәнә йомырканы кулланудан алдылар. Ни өчен хәбәрчебез ачыклады. Бүген шәһәр белем беру учрежденияларына шул исәптән югары уку йортларына да яңадан жылы бирелде. Көндезге сагат 1-гә балалар бакчаларының 80%, мәктәпләрнең 65% жылытылган иде инде. Шәһәр мәгариф идарәсе җитәкчелеге белдерүенчә, жылы бирүдә бернинди тоткарлыклар юк. Бу режим суыклар беткәнчегә кадәр кертелә. Бүгінгі күннен барлық білім беру шәһәребезнең білім беру учрежденияларында жылы биреләчәк. Хәзерге вакытта инде 65% мәктәпләр, 80%-тан артык балалар бакчалары жылы алды һәм бүген сәгать 4-кә хәтле алар барысы жылы алып отчет тотачаклар. Бернинди проблема да юк жылы алу буенча. Бу безнең инде практикага кергән әйбер. Шуңа күрә барлык білім беру учрежденияларында бүгенге көннән жылы булыр дип исәплибез. Юлда булган хәрәкәтләрнең күбесенә тизлекне арттыру сәбәпче. Инде 4-нче тапкыр бу май ил буенча глобаль юл хәрәкәте иминлеген саклау атналыгын уздыра. Акция барышында инспекторлар халыкка тагын бер тапкыр тизлек режимын саклауның никадәр әһәмиятле булуын искәртә. Шулман проспекты буенча тизлекне чикләүче юл билгеләре куелган. Якын тирәдә берничә мәктәп тә урнашкан. Әмма шуңа да карамастан инспекторлар санаулы минутлар эчендә 3 кагыйдә бозучыны туктатты. Вы посмотрите, какая скорость была. Какая? 65 километров в час. Что это большое превышение? Ну, здесь 40 же пешеходы могут ходить. Дети. Ну, не ходили, к счастью, не ходили. Ну, чисто случайно. Тут буквально 2 километра. Чисто 62. случайно, да, 62 километра. А здесь же 40 указано. Торопился очень. Нарушил. В расстроенном виде. И часто у вас такое происходит? Нет, не часто. Я ребенка взяла в больницу. Кызганыч шулай ашыгып машина йөртүчеләр икенче кешеләрнең гомерләрен куркыныч астына куя. Аеруча җәяүлеләр велосипедта, мотоциклда йөрүчеләрне бәрдерү ихтималы зур. Республикада ел башыннан тизлекне арттыру нәтиҗәсендә 27 кеше вафат. Нарушение скоростного режима является основной причиной дорожно-транспортных происшествий с пострадавшими. В связи с этим госавтоинспекция города Набережные просит водителей быть особо внимательны вблизи образовательных учреждений и соблюдать скоростной режим во дворах. Тизлек яратучылар өчен штраф күләме 500 сумнан алып 5000 сумга кадәр машина йөртү таныкларыннан да мәхрүм итәргә мөмкиннәр. Әмма беренче чиратта тизлекне юл хәрәкәтендә катнашучыларның иминлеге өчен чиклиләр. Гүзәл Шыкапова, Алексей Иванов, яңалыклар. Финанс кредит яки төзүче оешмалар тарафынан зыян күрүчеләргә җир бирәчәкләр. Бүген Дәүләт Советының 28-нче утырышында депутатлар күпчелек тавыш белән әлеге закон проектын хуплады. Республиканың җир кодексында дәүләт яки муниципалитет милке булып саналган җирне сатулашу уздырмыйча гына президент күрсәтмәсе нигезендә генә тапшыру мөмкинлеге каралган. Бу масштаблы инвестицион проектлар өчен генә җирне кемнәргә бирергә мөмкинлеге турында аерым таләпләр бар. Хәзер зыян күрүчеләргә җир бирү буенча аерым механизм эшләнелә. Теманы дәвам итеп, кертемнәрне иминиятләштерү агентлыгы спорт банкы кертемчеләре булган физик затларга һәм эшмәкәрләргә 2017 елның 12 маеннан акчаларын түли башлый. Бу хакта агентлыкның матбугат хезмәте хәбәр итә. Акчаларны кайтару турында гариза һәм кирәкле документларны кабул итү һәм түләүләр Саклык банкында Сбербанкта башкарыла. Банк агентлар исемлеге һәм аларның эш режимы буенча мәгълүматларны Саклык банкының кайнар линия телефоны аша белергә мөмкин. Шаллы кибетләренең берсендә 7000 дәнә йомырканы кулланудан алганнар. Алдан фаразлау буенча аларда кош гриппы булырга мөмкин. Әлеге продукция Лоеш районыннан кайтарылган. Анда кошчылык комплексында белгечләр H5 төркеме вирусы барлыгын ачыклаган. Әлеге кошчылык фабрикасында җитештерелүче барлык продукцияны шул исәптән деревенька маркалы йомыркаларны да яндырачаклар. Если вирус уже подтверждаться итсә, бу продукция юк ителә. Яндырыла, дезинфекция үткәреләчәк. Халыкка инде белмәгән җирдән продукция алмаска, справкасы булырга тиеш обязательно и пешереп ашарга кирәк.
Әгер шәһәрдәшләрнең суыткычында деревенька маркалы лоеш йомыркалары булса, ши килеш чүплеккә ташларга ярамый. Кыргый кошлар аларны ашап кош гриппын таратуга өлеш кертәчәк. Ташлар алдыннан йомыркаларны пешерергә киңәш ителә. Грипп кешегә яки кошларга һава аша да ияргә мөмкин. Авыру кошларга якын килмәсәң, хәерлерәк. Владимир Путин социаль шелтәрләрдәге яшеренлеккә каршы указга кул куйды. Бу 2017-2030 елларда Россиядәге мәгълүмати җәмгыять үсеше стратегиясе белән бәйле. Ярты ел дәвамында хакимият масса күләм мәгълүмат чараларына ярдәм итү һәм аларга ошаган сервисларны контрольдә тоту белән шөгыльләнәчәк. Сүз социаль шелтәрләр, интернет-телевидение, интернет-сайтлар турында бара. Документта социаль шелтәрләрдә җавапсызлыктан котылу өчен яшеренлекне бетерү турында әйтелә. Шулай ук интернет кулланучыларның шәхси куркынычсызлыгын тәэмин итү өчен махсус система булдыруда күздә тотыла. 1 октябрьгә кадәр түрәләр дәүләт органнарына Россиядагы шифрлану чараларына күчү һәм киберһөҗүмнәрдән саклау өчен төрле чаралар тәкъдим итәргә тиеш. Торак алу проблемасы бүген шәһәрдә иң актуаль сорауларның берсе. Берничә республика программасы эшли, әмма һәркемнең дә аларда катнашу мөмкинлеге юк. Чаллыда 2 ел инде торак кооперативы эшли. Аны оештыручылар кооператив ипотека рәсмиләштерә алмаучылар яхшы вариант ди. Бәйрәмнәр алдыннан шәһәргә танылган бизнес-тренер Роман Василенко килде. Ул Life is Good холдингы президенты Best Way торак кооперативы исә шул холдингка карый. Тренер шәһәрдәшләргә һәм килгән кунакларга үсеш серләрен ачты. Шулай очрашуда кооператив турында да сөйләделәр. Аның офисы Open City кунакханәсендә 175-нче бүлмәдә урнашкан. Күптән түгел генә торак алучы пайчылар уңайлыгы өчен пенсия фонды белән дә хезмәттәшлек итә башлаганнар. Хәзер кичектереп түләнә торган сумманы ана капиталы белән дә каплап була. Люди, у которых дома лежит материнский капитал, сейчас могут вполне взять себе либо комнату, либо однокомнатную квартиру и жить уже, платить за свою, не снимать. Просто многие люди не знают, куда деть материнский капитал, потому что эта сумма незначительная. Мәскәү янындагы Люберцы шәһәрендә студентлар арасында тэквондо буенча бөтен Россия ярышлары узды. Ярышларның йомгаклау көнендә Чаллы спортчылары Рафаэль Камалов һәм Юлия Миюц иң көчлеләрдән булды. Нәтиҗәдә алар 2017 елның бөтен дөнья җәйге универсиадасында Кытайның Тайбэй шәһәрендә Россиядән яклаячак. 88 вуз выступать итте. Более 30-дан артык регионнарында. Шулар арасында безнең Татарстаннан бер 5 вуз выступать иттеләр. Шуларның икесе кирделәр в пятеркага. Набережно-Челнинский государственный университет безнең алды 2-нче командный и Татарский университет содействия бизнеса 4-нче командный алдылар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Тышта салкыннар, шуңа җылы итеп киенегез, үзегезне саклау, сау булыгыз. Мясная продукция компании Essen поступает с лучших фермерских хозяйств Татарстана. Доставка мяса от фермерского хозяйства до полки в магазин осуществляется каждый день и к 8:00 попадает на прилавки наших магазинов. Ждем вас в супермаркетах и гипермаркетах Essen. Твой город, твой парус, твой выбор и твой успех. Уже открыты продажи квартир в новом микрорайоне Парус. Подробности 51 55 71 75 37 74. От керамической плитки и пластиковых панелей ПВХ до мебели для ванных комнат и сантехники от ведущих производителей. По самым демократичным ценам в магазине «Стройфорум» на улице 40-летия Победы 90/2.